түгел таңыбыз қазір инде бүтінләйге айырылды юлыбыз нишек инде нишек була алға табан ишләргә нинди дәвалар табыймсың сүрелмәгән хисләргә ләкин сине оныта алмыйм элеккечә яратам көндә ничә уйларымда яныңа барып кайтам ләкин сине оныта алмыйм элеккечә яратам көндә ничә уйларымда яныңа барып кайтам син дип уйлаган уйларыңның кайчан булыр ахыры кайчан гына туктар икән бу сагышының яңгыры ничек инде ничек була алга табан ишләргә нинди дәвалар табыймсың сүрелмәгән хисләргә ләкин син